Православие дини тарафдарлары бу көнне Кремльдәге Благовещение соборы янына җыела. Иртәнге җидедә монда меңләгән кеше иде. Рус православие ширкәвенең 25 архипасторы да килгән. Гыйбадәттән соң барысы да хаш йөрешенә кузгалды. Хаш йөрешендә катнашучы меңләгән кеше Благовещение соборыннан чыкканнан соң Батурин, Карл Маркс, Миславский урамнары буйлап Казан, Богородица, Ир-атлар монастырына кадәр барды. Икона 16 гасырда нәкъ аның территориясендә табылган була. Бу бөтен православие дөньясы өчен зур вакыйга. Төп тантаналар яңадан торгызылган соборда уза. Бәйрәм белән Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев кутладылар. Сегодня у нас большой праздник, я говорю у нас, поэтому явление иконы, она появилась здесь, и для нас большая честь. Самое главное процветание России. Мы живем в непростое время, и только единение всех нас даст тот результат, который мы обязательно достигнем. Это Божий дар. То, что вот сегодня в таком соборе навести явление, такая обстановка, прекрасно вы смотритесь. Это есть счастье и радость жития и бытия. Шишмаревлар гаиләсе Иркутск өлкәсеннән килгән. Мы планировали так отпуск, чтобы... Biz җәйге ялны шушы вакытка туры китереп алдык. Казан изге ана иконасы бәйрәмендә катнашасыбыз килде. Бу безнең тарихыбыз, аны балаларыбыз белергә тиеш. Особо почитаемая икона. Изге ана иконасы бөтен ил буенча хөрмәт ителә. Ул көч бирә, рухны ныгыта. Мондагы барлык кеше белән бергә дога кыла алуыма шатман. Сама я от этого образа несколько раз получала такие... Минем өчен изге ана образы ул мөгъҗиза. Аның тәэсирен үземдә сиздем. Шундый очраклар булды. Каждый год стараюсь. Һәр елны хаш йөрешендә булырга тырышам. Изге ана иконасы ул безнең саклаучыбыз. Риваятлар буенча Изге ана Матрона исемле кызның төшенә керә һәм иконаның кайда булуын күрсәтә. Быел әлеге вакыйгага 444 ел. Казанская действительно стала такой объединяющей. Казан иконасы 17 гасырда рус дәүләтенең берләшү символына әйләнде. Аның Казанда табылуы белән башкала үзе дә бөтен дөньяга танылды. Меңләгән хаҗиларны үзенә җәлеп итеп тора. Собордагы литургиядан соң Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, митрополит Кирилл кунаклар белән бергәләп митрополит Феофан каберенә чәчәкләр салдылар. Собор каршында хәйрия ярминкәсе ачылды. Җыелган акчаны махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм өчен тотачаклар. Бу ярминкәдә катнашырга булдым, чөнки җыелган акчаларны хәрбиләрнең гаиләләренә бирәчәкләр. Үземнең дә өлешемне кертәсем килде. Монда үзем бәйләгән уенчыкларны алып килдем. Бу юлы хәйрия ярминкәсе 3 көн дәвамында эшләячәк. Бәйрәм тантаналары республика районнарында да үткәрелде. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.